Ünlü sahnemiz türüne Manzara Premiyası laureatı Sizning kuchli olqishlar ostida Liliya Gavrilovani chaqiramiz. Rahmat Liliya. İsermisiz, hürmetli tamaşaçılar. Rahmet bik zor. Җиде
ромашкалар жанға рәхәт сыйхат бирделәр. Минем сине ничек сагынганны ромашкалар гына белделәр. Ромашкалар, ромашкалар жанға рәхәт сыйхат бирделәр. Минем сине ничек сагынганны ромашкалар гына белделәр. Минем сине ничек сагынганны ромашкалар гына белделәр. Лилия Гаврилова. Алланың рәхмәтләре яусын сезгә. Лилия, проектның җитәкчесе Ирек Габдрахманов һәм проектның продюсеры Гөлнур Галимовадан рәхмәт хатын тапшырырга рөхсәт итегез. Бу чәчәкләр сезгә. Һәм бу Рәхмәт алкышлар яусын. шулай ук сезнең тарафка, Лилия. Җырлы язмыштан сезгә рәхмәт хаты. Рәхмәт яусын сезгә. Уңышлар сезгә алдағы Рәхмәт елларыгызда. яусын.